Исәнмесез, укучылар. Көнбатыш Азия турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Бүгенге тема Вавилон патшасы Хаммурапи һәм аның кануннары. Теманы өйрәнгәндә түбәндәге бүлекләргә тукталырбыз. Вавилон шәһәре елга-ара өлкәнең үзәгенә әверелә. Хаммурапиның хакимияткә килүе, патша кануннары, кыллар турында кануннар, байлар һәм ярлылар турында кануннар. 2 елга шәһәрләре беренчелекне яулау өчен үзара озак сугышканнар. Бу көрәштә Вавилон җиңеп чыккан. Аның хакимлеге астында бөтен елга-ара өлкә берләшкән. Шәһәр исеме буенча бөтен илне дә Вавилония дип атыйлар. Тигр һәм Ефрат елгалары якынлашкан урында 2 елганың үзәнендә булган. Елгалар буйлап сәүдәгәрләр товар ташыганнар. Далалар, тау сукмаклары һәм шүлләр аша төрле илләрдән сәүдә карваннары килгән. Вавилон үзенең зурлыгы һәм байлыгы белән шөһрәт казанган. Вавилон иленең иң әһәмиятле һәм иң атаклы патшасы Хаммурапи булган. Ул безнең эрага кадәр 1792 елдан алып 1750 елларга кадәр хакимлек иткән. Хаммурапи шәһәр тирәли диварлар һәм манаралар төзегән, гыйбадәтханәләр салган. Шәһәрләрдә патша урынчылары билгеләгән. Алар салым җыйганнар, канал һәм плотиналарны тәртиптә тотканнар. Бәхәсле мәсьәләләрне хәл иткәннәр. Җинаять өчен җәза биргәннәр. Хаммурапиның шәһәр урынчыларына язган хатлары сакланган. Хаммурапи булай әйтә, дип мөрәҗәгать итә ул аларның берсендә. Син кешеләрне җыярга тиеш. Шушы ай эчендә алар каналны чистарту эшләрен башкарырга тиеш. Язмачылар ши язуда йомшак балчыкка патша сүзләрен язганнар. Тактаны балчык конвертка салганнар һәм патша мөхерен сукканнар. Хаммурапи кануннары турында каян белгәннәр соң? Моннан 100 еллар элек археологлар зур кара таш багана тапканнар. Ул һәр яктан тигез ши язу белән капланган. Ташның өске өлешендә бер сүрәт бар. Тәхеттә зур таш кигән озын сакаллы Алла утыра. Алла каршысында хөрмәт белән аңа карап, Алладан кечерәк бойлы патша басып тора. Кояш Алласы Шамыш Хаммурапига хакимият билгесе булган таяк тапшыра. Кояш җирдә һәм күктә нәрсәләр булганны күреп тора. Шамыш күктә, Хаммурапи җирдә хаким һәм идарәче. Кара таштагы язмалар арасында иң мөһиме Хаммурапи кануннары. Хөкем итүчеләр барлык бәхәсләрне үз ихтыяҗлары белән түгел, шушы кагыйдәләргә нигезләнеп хәл итәргә тиеш булганнар. Вавилон дәүләтендәге кешеләр бу кануннарны бозган өчен каты җәза булачагын белеп торганнар. Патша алдан ук куркытып куя. Әгәр киләчәктә хөкемдарлар бу кануннарны үзгәртергә яисә бетерергә батырчылык итсәләр, Аллалар ил өстеннән ачлык, су басулар, дошманнар, йогышлы авырулар җибәрәчәкләр. Чөнки кануннарны ул үзе уйлап чыгармаган. Бу Аллалар ихтыяры һәм ул гасырлар буена үзгәрмәскә тиеш. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Җинаять эшләре ничек тикшерелгән икән? Хөкем итүчеләр җинаятны тикшергәндә кайчакта турыдан-туры Аллаларга мөрәҗәгать иткәннәр. Чөнки шаһитларны һәр вакыт табып булмый. Ул очракта гаепләнүчене елга янына алып килгәннәр һәм суга чумарга кушканнар. Әгәр батса, димәк ул гаепле һәм су Алласы аны үзенә алган. Әгәр йөзеп чыга алса, аның Аллалар каршында намусы саф һәм ул гаепсез. Борынгы Вавилонда җинаятчының үзендә ул корбанын ничек газаплаган булса, нәкъ шулай газаплаганнар. Хаммурапи гаделлекне ашка аш, ташка таш дигән принципта күргән. Үзеңә теләмәгән начарлыкны башкаларга да эшләмә. Кануннар каршында кемнәр генә тигез хокуклы булган соң? Вавилонда барлык кешеләр дә канун каршында тигез булган. Хаммурапи кагыйдәләрендәге кеше сүзе ирекле кеше дигәнне генә аңлаткан.
Алардан тыш кыллар да булган бит әле. Кыл ирекле кешене хурласа, аның колагын кисеп алганнар. Телен дә түгел, бармагын да түгел, нәкъ менә колагын. Бу кылны эшләү мөмкинлекләреннән мәхрүм итмәс өчен һәм үз хуҗасына җавап бирә алсын өчен эшләнгән. Киселгән колак белән качып китү мөмкин булмаган. Бу кыл. Өстәвенә бик тыңлаусыз да. Кылларны терлек яисә әйбер кебек сатканнар. Әгәр берәүнең гаебе белән чит кешенең кылы үлсә, шул гаепле кеше кылның хуҗасына тегенең бәясен түләргә яисә үз кылын бирергә тиеш булган. Кайбер ирекле вавилонлылар бик бай булганнар. Аларның күп санлы басулары һәм хөрмә бакчалары булган. Алар әмере буенча товарлар тиелгән караваннар яисә кораблар бүтән калаларга йөреп торган. Шул ук вакытта үзләренең бик кечкенә җир кишәрлекләрендә тамакларын туйдыра алмый торган ярлылар да бик күп булган. Укучылар, ярлыларның тормышлары ничек булган соң? Кай чакта ярлының җыеп алынган уңышы гаиләсен туйдырырга да, патшага салымнар түләргә дә, шәшүлек өчен орлык калдырырга да җитмәгән. Ул байдан бурычка ашлык сораган. Ләкин бурычлар үсә барган. Әгәр кеше бурычка 5 капчык ашлык алып торган булса, 1 елдан инде ул аны 6 капчык кайтарырга тиеш булган. Кайбер кешеләр әнә шулай бурычка биреп туру хисабына байыганнар. Аларны рибачылар дип атаганнар. Кай чакта түләү вакыты җиткәч, факир түли алмаган. Андый чиракта бай малайыңны, кызыңны яисә хатыныңны кыллыкка бир дигән. Байлар бурычлы кешене мәңгегә кыл итәргә әзер булганнар. Ләкин Хамурапи булай куша. Андый кеше хуҗасы файдасына 3 ел гына эшләргә тиеш. Аннан соң аны иреккә чыгарырга кирәк. Бурычлы кеше үзенең баласын калдырса, хуҗа аны сата да, үтерә дә алмаган. Чөнки моның өчен аның үз баласын үтерергә тиеш булганнар. Шулай патша Хамурапи үзенең халкын кыллыкка әверелүдән саклап калган. Әгәр фәкыйрь кешенең гаиләсе аш утыра икән, ул яңадан бурычка чума һәм балаларын бойга бирә. Хамурапи монда бернинди гаделсезлек күрмәгән. Ирекле кешеләр дә, кыллар да, байлар да, ярлылар да бар. Мондый тәртипне Аллалар урнаштырган бит. Укучылар, Хамурапи һәм аның кануннары диелгән темабызның лекция өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.